Октаныштагы күп телле адамнар мәктәбендә тантаналы вакыйга үтте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов язмасында. Октанышның адамнар мәктәбенең бүген бәйрәм кичәсе. Аңа инде 10 ел. Минем өчен дә бу бик үзенчәлекле көн. Мин бит монда 3 ел укыдым. Гимназия-интернат урнашкан бина 2005 елда Октанышның 3-нче мәктәбе буларак ачыла. Ә инде 2011 елның 29 октябрендә ул сәләтле балалар өчен гимназия итеп үзгәртелә. Менә безнең инновацион юнәлештә эшчәнлегебез дә, полилингваль юнәлештә 11 елдан бeri укытуыбыз да. Менә инде хәзер фәннәрне дә инглиз телендә укытабыз. Бу елдан гарәп теле дә килеп керде. Бу инде безнең күптәнге хыялларыбызга менә ирешеп барабыз әкренеп. Ну әлбәттә безнең грандиоз цифровизация белән бәйле хыялларыбыз бар. Бирегә иң шәп укытучыларны һәм сәләтле балаларны бергә җыйганнар. Гимназиядә беренче көннән үк эшли башлаган коллектив менә инде 10 ел дәвамында үзләренә йөкләнгән бик зур вазифаны башкара. Балаларга ана теле белән беррәттән башка телләрдә дә иркен аралашырлык белем бирәләр. Татар дөньясына бик күп шәхесләр биргән район. Һәм без бүгенге көндә дә татар дөньясына шәхесләрне Октанышта бирмәсәк кем биргә тиеш дигән сорау белән яшибез. Шуңа күрә дә бездә мөхит шундый икән, без Рөстәм Нургали Миннеханов та бу мәктәп Октанышта булырга тиеш диде. Һәм икенчедән үзебезнең дә нык теләгебез бар иде, чөнки тарихны беләбез бит. Кайчандыр Европага танылган Ижбуй мәдрәсәсенең Әгерҗе районында урнашканын ник шундый уку йорты булдырмаска Октанышта дигән максат белән без башладык һәм бүгенге көндә дә эшлибез. Гимназияның күп кенә укучылары республика һәм Россия күләмендә үткән олимпиадаларда еш кына җиңүләр яулады. Алга таба да Адымнар мәктәбе укучылары үзләренең белеме белән аерылып торуына өмет зур. Гимназия 2011 елда сайлап алынган миссиясенә тугрылыклы булып эшен дәвам итә. Ул миссия 21 гасырда милләткә хезмәт итүче һәм дөньяны үзгәртүче татар зыялыларын тәрбияләү. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.